Балык тоту ират шөгыле дисәләр дә, алар арасында бүген хатын-кызларны да очратырга була. Мәллә һәм акыйлгаларын кыш әйләнәсе балыкчылар штурмлады. Яз кояшы карый башлагач та аларның яраткан шөгыльләреннән аерыласлары килми. Мин бик нык балык тотарга яратам. Җәй көне дә, кыш көне дә мәстиннән без парлашып, ир белән һәр вакыт балыкка йөрибез. Алай былай теге шир аркасында иде яткан чакта инде сафка суларга дип чыга башлаган идек. Шулай итеп ияләшеп киттек. Her pensiyaya çıktım 70'e yeterliğinde şuşlar saf havaya çıkıp kaytası gel pensiyoner kişi bitinde gel izagine yatalmay. Jeykine bakşa indi biz kübrek. Jeykine de balıklıkka çıkıyoruz. Bizge her vakitne oşarlık balıkны sabah kaytağız indi. Балык тотуны юкка гына дәвалап булмый торган авыруга тиңләмиләрдер. Белгечләр физик арыганлыкка карамастан балык тоту канәгатьләнү хисе бирә дип исәпли. Gel düşüp bulmayı mına bugün birinci metre düşemine попробую. Benim için yol, minen de rehatal yol ite maddushi gel. Корыкмыйсызмы, юкка бузга эләгермен дип? Пока korkmayım hala mümkünlük var biter baka. Ana korka başlayayım. Андый вакытларда бузга кермисез инде. Yok ince koya her bir barım da biten bitti bir yıl. Azart deyindik kulaklara gerek. Ne gelindi bana şiir, uyda bir şiir o. Buz koluna 1 metre var terenliğe başı. Şu aprel uzağındağına, aprel ortasına kadar tutarga bula balık. Kişkene vakitleri balık kayarım indi. Jey günü de, kış günü de jireyim. Mine bugün de düştüm böyle kıyaşlı motor gün. Rahat, көңелле. Direkt biraz koptu indi, biraz balık. Көңел buldu. Балык тоту начар шөгыль түгел, ләкин чынбарлыкка кайтыйк әле. Урамда яз, бүген мартның соңгы көне. Кояш та көннән-көн ныграк җылыта. Шулай булгач, безнең калынлыгы балыкчылар уйлаганча, кыш көне кебек үк калын түгел. Бер шөгыль дә кеше гомеренә тормый. Балыкчылар моны бер кайчан да исләреннән чыгармасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.